Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышты. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгы җитештерүчеләрен һәм республиканың авыл хуҗалыгы тармагы хезмәтчәннәрен котлады. Апас районының Йылдыз газетасы бинасы капиталь төзекләндерүдән соң кабат үз ишекләрен ачты. Буа якташлык җәмгыяте 2022 ел нәтиҗәләре буенча Татарстанда иң яхшысы дип табылды. Бүген 20 октябрьдә Дәүләт Советы бер юлы 2 утырыш уздыра. Беренче утырышта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында Татарстан Республикасы Дәүләт Советына еллык юллама белән чыгыш ясый. Традиция буенча утырышта Татарстан хөкүмәте әгъзалары, муниципаль берәмлекләр, учреждениелар, предприятиелар һәм оешмалар җитәкчеләре, җәмәгатьчелек һәм бизнес вәкилләре катнаша. Инде өйлә вакытында, ягъни көндезге сәгать 12-дә Дәүләт Советының 36-нчы утырышы башлана. Анда республика законнарының барлыгы 8 проектын, 2 федераль закон проектын карау планлаштырыла. Шулай ук киләсе 3 елга Татарстан Республикасы бюджеты турында закон проектын карау да көн тәртибенең төп мәсьәләсе булачак. Илебез халкын икмәкле, мул табынлы, җитеш тормышлы итү өчен авыл халкы ел әйләнәсе авыр хезмәт белән шөгыльләнә. Игенчелек тармагында да, терлекчелектә дә горурланып сөйләрлек уңышларыбыз бар. Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган тантаналы чара узды. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгы җитештерүчеләрен һәм республиканың авыл хуҗалыгы тармагы хезмәтчәннәрен котлады. Бәйрәм башланыр алдыннан истәлеккә фотосурәт төшерергә һәм узган елга бергәләшеп нәтиҗәләр ясарга вакыт бар. Баулы районы хуҗалыклары өчен агымдагы ел уңышлы булды. Вахит Исламгалиев мул уңышка сөенә әлбәттә, тик менә ашлык бәясенең арзан булуына кәефне төшерә ди. Сәбәпләре бардыр инде аның, бу безнең сәбәпләрне кемдер аңлатудан да безгә җиңелрәк түгел. Безгә хуҗалыкны илтергә кирәк, халыкка түләү, эш түләү, хезмәт хакы түләргә кирәк. Республиканың Идел аръягында элекке Шәүк Чүпрәле районының Цильна хуҗалыгы иң алдыңларының берсе. Анда 1 гектар бөртеклеләрдән 66 центнер, шикәр чигендереннән 590 центнер уңыш алынган, ә инде төрлек өчен сыйфатлы азык әзерләнгән. Бүгенге секундә бөтен авыл хуҗалык көрәшләре дәвамладык. И хезмәт хакы вакытта биреп барабыз, кредитларыбыз юк бер тиендә. Техниканы алып торабыз. Менә шулай авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәтчәннәре бәйрәм көнендә дә эш турында сөйләргә күнеккән. Шулай да бәйрәм булгач күңелләр күтәренке. Котлау, тәбрикләүләр, бүләкләр эш мәшәкатьләрен оныттыра. Һөнәри бәйрәмегез белән котлыйм. Барыгызга туган җиргә мәхәббәт, игелекле хезмәтегез һәм республика үсешенә керткән зур өлешегез өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Сезгә бик зур рәхмәт. Иң яхшы механизаторлар, агрономнар, зоотехниклар, машина белән сыер саву операторлары, хуҗалыклар җитәкчеләре һәм фермерлар рәхмәт хатлары һәм мактаулы исемнәр алды. Айзилә Батырханова, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Буа якташлык җәмгыяте 2022 ел нәтиҗәләре буенча Татарстанда иң яхшысы дип табылды. Ни өчен икәнен чарада катнашкан хәбәрчеләребез күреп кайтты. 2017 елдан бирле үткәрелеп килгән дәрәҗәле чарада Буа якташлык җәмгыятенең беренче генә уңышы түгел, алар ел саен диярлек якташлык җәмгыяте эшчәнлегендә үрнәк. Бәя бирүчеләр оешмаларының активлыгын, районнан чыгучыларга ярдәм итүен, социаль мәдәни, спорт һәм иҗтимагый чараларда катнашуын исәпкә алды. Первое место. Местная общественная организация города Казани «Буинское землячество». Лайыклы бүләк оешма президенты Ирек Закировка тапшырылды. Буа якташлык җәмгыятенең оешуына быел 30 ел. Безнең өчен юбилей ел быел. Инде шушы узган дәвердә без үзебез өчен районга кайсы юнәлешләрдә ярдәм күрсәтергә икәнен ачыкладык һәм шул юнәлешләрдә эшләп барабыз да. Төп максат районга ярдәм итү. Якташлык җәмгыяте булып берләшкән, шулай ук үз туган төбәкләренә битараф булмаучы аерым шәхесләр дәүләт хакимияте белән үзара хезмәттәшлекне оештыруга гаять зур өлеш кертә. Бу хакта Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр советы ассоциациясе рәисе дә искәртте. Бу җәмгыять
əğzələri, onlar üzlərinin mənə yaqdaşlar arasında bir küp gene zor işler başkarırlar. Uçraşılar, türlü tematik kişiler, konsertler, şolay yok mənə yardımga muhtaç olan kişilerge türlü yardım gösterdiler. Якташлар эшчәнлеген республика президенты Рөстәм Миңнеханов та хуплый. Ел сайын конкурста җиңүчеләрне бүләкләү өчен бюджеттан 2 миллион сум акча бүлеп бирелә. Мөршидә Җиһан, Дмитрий Второв, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Татар халкы зур югалту кичерә. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе күренекле шагыйрә Резидә Вәлиева вафат. Резидә Тәвкалун кызы Вәлиева 1930 елның 1 маенда Башкортстан Республикасының Кыйгы районы Дүшәмбике авылында укытучылар гаиләсендә туа. Нәниләр турында язган беренче шигырьләре республика көндәлек матбугатында узган гасырның 50нче елларында күренә башлый. Тәүге җыентыгы 1960 елда басылып чыга. Балалар өчен аның тезмә һәм чәчмә әсәрләре, шигырьләре, җырлары, сәхнә өчен язылган әсәрләре һәм хикәяләре тупланган тагын 2 дистәдән артык китабы дөнья күрә. Шагыйрә татар балалар әдәбиятын тәрҗемәләре белән дә байыткан каләм ияләренең берсе. Резидә Вәлиевага 92 яшь иде. Хушлашу урыны һәм вакыты соңрак хәбәр ителәчәк. Башка темаларга. Бөтен Россия татар туган якны өйрәнүчеләрнең форумының нәтиҗәләре билгеле булды. Бу хакта Бөтен дөнья татар конгрессында узган матбугат очрашуында игълан ителде. Нәтиҗәләр белән Алия Галиуллина танышып кайтты. Пермь крайы, Свердловск һәм Чиләбе өлкәләрендә узган сәфәрләр бик уңышлы булган. Шул исәптән конференция эшендә төбәкләрдәге татар оешмалары вәкилләре, төбәк тарихын өйрәнүче милләттәшләребез онлайн форматта да кушылган. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin ismi de bir koyangıra, Tatarstan'ın ismi bütün kişi rahmet etti. Biz kübrek halk bilan işledik, jirde, yakın halka. Biz jirli mında bulgan tübeklerini hem tarihçilerini 100'e yakın kişinin rotatsiya jiyip yürüdük. Maksus her konferansa 140-150 kişi buldu bizim. Şunun için bir zor netice çünkü biz her kitapta çıkarabız, hem bizim valda türlü proyektler var. Төбәк форумына нәтиҗә ясау истабар язучылар, журналистлар, артистлар һәм җәмәгать эшлеклеләре катнашында узды. Әлеге форумны уздыру тарихи туган якны өйрәнү хәрәкәтенең, музей эшенең активлашуы, татар халкының мәдәни мирасын өйрәнү һәм саклау буенча эшләрне киң җәелдерү белән бәйле. Очрашу һәр төбәктә тематик конференция, түгәрәк өстәл янында сөйләшү, мәдәни программа, экскурсиялар, туган якны өйрәнү китапларын тәкъдир итү белән үрелеп бара. Һәрбер җыенның зур нәтиҗәсе буларак архив материалларына нигезләнеп, халкыбызда рухи мирасны туплаган саллы-саллы басмалар чыгарыла. Алар милли мирасыбызны мәңгеләштерүдә зур адым булып тора. Алия Галиуллина, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары. Дини әдәбиятта гаилә мөнәсәбәтләренең тәртипләре аңлатылса да, төрле нечкәлекләрне тулаем аңлау җитеп бетми. Гаилә көнкүрешендәге мисалларга бай булган Гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллин гаилә дәресләре дип исемләнгән яңа китабын тәкъдим итте. Теманы Ләлә Зайнуллина дәвам итә. Әлеге басма Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте белән берлектә Хозур нәшрият йортында 3000 тираж белән басылган. Нәшриятның баш мөхәррире Гөлназ Ситдикова китапның башта рус телендә басылуын Татарстан белән генә шикләнмичә Дагыстан, Чечня, Ирак, Көнчыгышка таралуда дип искәртте. Хәзерге заманда гаилә дәресләре дигән әйбер мәктәптә укытылмый. Аннан менә русча әйткәндә преемственность поколения дигән әйбер югалып бара безнең. Чөнки гаиләләр олы буыннан аерым яшәргә тырыша, һәркем аерым яши һәм без аның өчен гаилә үрнәген инде булырга тиешлеген күреп бетерә алмыйбыз. Шунлыктан менә шушы китапларга безнең спрос бар. Гаилә мәчетендә гаилә дәресләре күптәннән алып барыла. Әлеге басма шул дәресләргә нигезләнеп төзелгән. Алланың рәхмәте белән без китапта бәрүдән башлап ләхеткә хәтле бит безнең Расулыбыз әйтә хилем алу, шуңа күрә без бала тәрбияу һәм олы яшьтә никахлы булу, гаиләне саклау, картайгач нишләргә менә бөтен циклларын без аны искә алырга тырыштык һәм Алла Тәала иншаллах һәрбер кешегә файда китерә торган китаплардан булсын иде ул. Яңа гына табадан төшкән гаилә дәресләре басмасы никахның җимерелүенә иртә торган хаталарны, хукук бозуларны урап узуда ярдәм итәр. Ләлә Зайнуллина, Илдар Галәутдинов, Татарстан яңалыклары. Көз айлары язгы җәйге эшләргә йомгак ясау чоры. Авыл хуҗалыгында, бакчачылык ширкәтләрендә ел нәтиҗәләре нинди булды? Бу сорауларга җавапны берничә минуттан соң белербез. Бездән аерылмагыз.
Безнең телерадио компания Русфон Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген яшь ярымлык Алина Хөсәенова тарихы. Сабыйга кичектермәстән үпкәсенә ясалма җилләтү җайланмасы кирәк. Ул кыйммәт тора. Гаилә бездән ярдәм көтә. Хөсәеновлар гаиләсендә төпчек кызлары Алинәнең тууын зур шатлык белән каршы алалар. Туганда 4 килодан да арткан Алинә 5 айга кадәр таза, сау-сәламәт булып үсә. Ләкин кызның әнисе баланың үсешендә тоткырлык сизә. Алинәнең аяклары көчсезләнгәннән көчсезләнә бара. Бала аз хәрәкәтләнә башлый. Табибларга мөрәҗәгать иткәннән соң Алинәгә арка мускулының эшләмәү дигән диагноз куела. Вот, наверное, прошло, как я начала ходить по больницам. Диагноз куелганга 1 елдан артык вакыт үтеп китсә дә, әле һаман күңел ышанып бетә алмый. Сәламәт туган баланың булай авырып китүе бигрәк аяныч. Алинәнең әти-әнисе хәлләреннән килгәнчә нарасыйларын сәламәтләндерер өчен тырыша. Мәскәүдә реабилитациядә булып кайтканнар, массаж сеанслары узалар, бассейнга йөриләр. Алинәгә кичектермәстән үпкәне ясалма җилләтү җайланмасы кирәк. Это очень важно для нее. Бу бик мөһим. Кызның диагнозы үпкәдә тагын да җитди авыру китереп чыгарырга мөмкин. Ә бу үз чиратында аның хәлен тагын да начараюга китерә. Аппарат алыр өчен 830,144 сум акча кирәк. Хөсәеновлар гаиләсенә ярдәм итәргә теләк белдерүчеләр экрандагы телефоннар аша мөрәҗәгать итә ала. Яки 5542 номерына «Дети» сүзе белән SMS җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Эльза Ахмәтҗанова, Ралина Абрамова, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында Башкортстанның халык шагыйре Мостай Кәримнең 100 еллыгы уңаеннан төшерелгән Мостай документаль фильмы күрсәтелде. Фильм презентациясендә республика президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Фильмны Казан тамашачысына тәкъдим итү чарасыннан Искәндәр Гыймалетдинов репортажы. Фойедагы фотокүргәзмәдән үк фильмның ни дәрәҗәдә әзерләнгәне чагыла. Кунаклар да күп. Алар арасында Мостай Кәримнең кызы Әлфия Кәримова, оныгы Тимер Булат та бар. Фильм башланганчы тамашачылар шигъри сүз көчен тыңлады. Режиссер Сәйдә Медведева Мостай аганы иҗаты, фикерләре замандашларының истәлекләре аша гәүдәләндергән. Мостай аганы мен бик язучы дип саныйм, бик шагыйрь дип саныйм, һәм бик драматург дип саныйм. Чөнки аның теге драма әсәрләре ул искиткеч, истә кала торган һәм бик уйландыра торган әсәрләр аның мен параметрында уйнадым. Тагы башка әйберләрендә уйнадым, үзе киләдер, карыдыр ел һәммәсендә. Шуңа күрә мин аны белүем белән, аның замандашы белән булуым белән бик горурланам. Бөтен безнең татар халкының исендә кала торган шәхес ул. Фильм иҗат әһаленең биографиясын гына сөйләп чыкмый. Анда Мостай ага белән бәйле һәр үзенчәлек исәпкә алынган. Атаклы язучы, ләкин без беләбез бит инде ул татар авылында туып үскән Келәштә һәм бөтен гомерен башкорт әдәбиятын үстерүгә багышлаган, ләкин ул ана сөте белән аңа татар шигърияте кергән. Габдулла Тукайга инде ул мәктәптән иде. Дәртмәндләрне укып үскән, Бавичларны, Гафуриларны һәм Хәсән Туфанга ул инде шул кадәр илаһи итеп карый иде. Аңа багышланган аның шигырьләре дә бар. Хәсән Туфанның да аңа багышланган шигырьләре бар. Мәсәлән, шагыйрьгә нигә дәрәҗә, нәрсә аңа титул, патшалар ятлап алырлык шигырьләр яза бит ул Хәсән Туфан турында. Бу сүзне аның үзенә дә әйтеп була. Әлбәттә, Мостай Кәрим дәрәҗәләре дә бар иде. Премияләре бик күп. Социалистик хезмәт герое, ләкин шагыйрьлекне ул һәр вакыт иң югары дәрәҗәгә санады. Фильм рус телендә. Мостай аганың шигырьләре рус теленә тәрҗемәдә яңгырый. Бердән-бер татарча шигырьне Минтимер Шәймиев укый. Россия киңлегендәге фильмга әлеге шигырь юллары милли мизгел өстәде. Искәндәр Гыймалетдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яулыклары. Бу көннәрдә Апас районында чираттагы матур чара булып узды. Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы булып эшләп килүче Йылдыз Звезда район газетасының бинасы капиталь цикләндерүдән соң кабат үз ишекләрен ачты. Бинаны 5 ай эчендә эшләп чыкканнар. Ачылу тантанасында Татмедиа җитәкчелеге, район башлыгы, ветераннар газетаның яраткан укучылары катнашты. Чарадан Фәннур Хәсәнов репортажы.
1930 елның 10 августында Апас административ районы төзелә. Шул вакытларда районда беренче тапкыр район газетасы «Комбайн» оеша. Бүгенге көнгә кадәр төрле исемнәр «Комбайн», «Бригадир», «Трактор», «Йолдыз», «Звезда» астында бастырылган газета Татмедиа филиалы булып гөрләп яшәвен дәвам итә. Әлеге бинабыз 1972 елда төзелә башлаган булган. Һәм 1973 елның октябрь айында аны ачканнар, һәм шуннан соң капиталь ремонт булмаган. Условиялар юк иде. Шундый иске бинада утырдык, һәм менә безгә шушындый якты, матур, төзек, бөтен уңайлыклары булган бүген көндә заманча дип әйтәсе килгән бина булдырдылар. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә барсына да. Апас районының сүнмәс йолдызы «Йолдыз» газетасы битләрендә районны зурлап, хезмәт халкын данлап күпме күркәм язмалар бастырылды. Күпме яшь талантларны барлап ачты әлеге газета. Минем әйтәсем килә инде бу район журналистларга өчен түгел вакыйга, зур вакыйга. Bütün mas күләм чараларында эшләүчеләр өчен бик зур вакыйга дип саныйм менә. Чөнки бу инде менә тренд башланды дип әйтик инде менә редакциялар ничә еллар менә уже искереп, таушалып киләтергән. Менә бүгенге көндә без күрәбез ничек бина матур, якты, эшләргә бөтен шартлар тудырылган һәм журналистларның үзләренә үзен хөрмәте күтәрелеп, эшкә үз карашлары үзгәрде дип торабыз. Бик зур рәхмәт президентыбызга да, главага да бик кызыксынып, шу эшне җиренә җиткергән өчен. Киләчәктә минем уйлавымча инде журналистларга эшләү кызыграк һәм матуррак булыр эш урыннары. Һәр басма киң эчтәлекле, яңа тормыш өчен кирәкле рубрикалар белән баетыла бара. Әлбәттә инде бу бик зур казаныш, бик зур күренеш, чөнки менә бу хәзер монда урыннарда эшли торган, масса күләм чараларында эшли торган журналистлар, аларның функциялары бик үсте хәзер. Чөнки алар информациядә җиткерәләр, алар тынычландыралар да, алар киләчәккә омтылышны да булдыралар. Шуңа күрә монда инде матур итеп эшли торган кешеләр булсын өчен монда матур җиһазлар да кирәк. Менә шундый матур биналарда анда яман итеп эшләп булмый. Шуңа күрә аларга барысына да иҗат үсешләре һәм бөтен телевизор караучылар, укучылар яратсыннар һәм алга атасыннар. Бүгенге йолдыз ул көчле профессиональ, үз хезмәтләрен яратучы зур, талантлы коллектив. Заманында Фатих Адаматов салган нигез бик ныклы нигез булган. Шушы нигезне саклап дәвам итүче Шарипов Гаяз, Яхфарова Фатима, Сынгатуллина Мәхсума, Шарипов Гаяз, Яфисов Абдулла, Шафигуллин Хуснулла һәм алардан соң килгән буын редакторларның хезмәте юкка китми. Киресенчә, тагын да югары биеклеккә күтәрелә бара. Бина бит әле ул бина гына түгел, чыннан да әйткәндә, матур здание гына түгел, матур ишекләр генә түгел, тәрәзәләр генә түгел. Бүгенге көндә бу бина аркылы безнең халык белән, безнең районда яшәгән халык белән әңгәмә бара менә шушы бина аркылы. Бүгенге көндә монда безнең газетабызда чыга, атнага бер тапкыр Йолдыз дигән матур исемле, һәм телевидениебызда эшли. Әйтәсе килә менә шундый матур зданиене ремонттан соң безнең телевидение газетларыбыз ныграк һәм тагын да асылрак, матурлак сюжетлар ясап, матуррак гәҗитләр чыгарып, әлбәттә инде халык күбрәк килеп үзенең булган яңалыкларын, әлбәттә үзләренең хисләрен калдырып китер дип шанып каласы килә. Газета атнага бер тапкыр җомга көнне чыга. Филиалда 17 кеше эшли. Барлык район, республика яңалыклары яктыртыла. Барлыгы 44881 язылучысы бар. Тәүлеккә уртача 1500 кеше укый. 2022 елның 13 апрелендә район башлыгы Айрат Җиһаншин инициативасы Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән төзекләндерү эшләре башланып китә. Бүгенге көндә бина үз вазифасын тулы көчтә башкара. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Көз айлары язгы җәйге эшләргә йомгак ясау киләсе ел уңышына нигез салучыры. Моңа ишарәләп халкыбыз көз чәчсәң көлгә чәч, яз чәчсәң сазга чәч дип әйтә. Авыл хуҗалыгында бакчачылык ширкәтләрендә ел нәтиҗәләре нинди булды? Киләчәктә нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Әлеге сорауларга Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында Россия авыл хуҗалыгы үзәге филиалы лабораториясе мөдире Айгөл Габдрахманова җавап бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Айгөл ханым. Хәерле иртә, исәнмесез? Быел уңыш мул, тик аны кышка ничек сакларга? Беренче чиратта дымлылык һәм икенче чиратта температура тора. Әгәр дә инде кемнәрнең бозлары бар, менә саклау урыннары бар инде, әлбәттә аларга бу эшне башкару җиңелрәк булачак. Ни өчен дигәндә анда дымлылыкны булдырырга мөмкин һәм температура да тиешле дәрәҗәгә җиткергә мөмкин. Ә инде менә квартир шартларында монда әлбәттә сайларга кирәк булачак. Мөмкин кадәр салкын булган урынны, ягъни температура безнең 15 градустан да артмаган урын кирәк булачак. Октябрь ахырында бакчачыларның төп мәшәкатьләре нинди? Төп мәшәкатьләр инде ул безнең әлбәттә участок тирәләрендә органик калган шуп үләннәреннән юк итү, шулай ук туфракны эшкәртеп калдыру һәм әлбәттә бик актуаль булып бүгенге көннәрдә тора инде сарымсак һәм суган утырту кышка булып санала. Яңадан әле безнең әлбәттә бар күпләр ярата торган көздән менә шушы үсентеләрне, ягъни җиләк-җимеш агачларын утыртып калдыру кебек эшләрне башкарырга киңәш итәбез. Көзен кайсы төр ашламаларны кертеп калдырырга мөмкин? Без фосфор һәм калий булган ашламаларга күбрәк басым ясыйбыз. Ал менә составында менә шундый ашламалар кертергә мөмкин һәм инде әлбәттә безнең әле органик ашламаларны беркем дә кире какмый, аларны әлбәттә кертү шулай ук яхшы гына тәэсир итәчәк. Корткычларга каршы нинди чараларны күрергә кирәк? Әгәр дә теплицага киләбез икән, теплицаларны анда булган үсентеләрдән тулысынча арындыру, теплицаларның һәрбер бүлекләрен юып чыгару тора, махсус препаратлар белән эшкәртү тора. Ә инде тышка килсәк, алар безнең гадәттә бик яраталар менә шул ук кыелган яфраклар. Ягъни алар җылы урын, ышык урын эзлиләр инде. Менә бу кыелган яфракларны җыярга кирәк агач тирәсендә. Шулай ук менә бу кайрыларны, агачны агарту кебек эшләр башкару. Үсемлекләргә, томырлы агачларга биологик препаратларны кайчан әзерләргә киңәш итәсез? Биологик препаратлар алар безнең аларны саклау шартлары кыскарак. Химик препаратларга караганда шуңа күрә аларны алдан алып куярга киңәш итмибез. Аларны белән эш иткәндә инде менә эшләр алдыннан, мәсәлән, хәзер инде утыртканда, агач утыртканда нинди дә булса препарат кирәк булса, хәзер алырга, ә инде яз көне кирәк була икән, аны бары тик язлыкта гына алырга киңәш итәбез. Айгөл ханым, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Безнең белән элемтәдә Россия авыл хуҗалыгы үзәге филиалы лабораториясе мөдире Айгөл Габдрахманова. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.